Assalamu alaikum, muhtaram millatdoshlar. Татарстан Яңа гасыр каналында Татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Студиябызның бүгенге muhtaram кунагы филология фәннәре кандидаты, Казан федераль университеты доценты, тәнкыйтьче Миляуша Хабутдинова. Миляуша Мөхәммәтҗан кызы Хабутдинова Татарстанның Кукмара районында туып үскән. Казан федераль университетының рус филологиясы факультетін тәмамлый, татар әдәбияты буенча диссертация яклый. Филология фәннәре кандидаты, Казан федераль университетының татар әдәбияты кафедрасы доценты. Достоевский, Хади Такташ, Аяз Гыйләҗев иҗатлары буенча белгеч. Аяз Гыйләҗев иҗатын дөнья аренасына чыгару буенча киң кулачлы эшчәнлек алып бара. Соңгы елларда әдәбият сәнгать дөньясына багышланган тәнкыйди мәкаләләре үткен һәм үтемле чыгышлары белән танылды. Hayırlı gün Mиляуша ханым, исәнмез. Hayırlı gün, исәнмесез. Менә сез әйткәнебезчә, Аяз Гыйләҗев иҗатын шактый нык әтрафлы тирәнтен өйрәнгән кеше. Менә шәхсән мин аның иҗаты белән танышканнан соң аны бик нечкә психолог дип таптым. Менә моның белән килешәсезме? Әлбәттә килешәм. Чөнки Аяз абый үзенең әсәрләрен язганда, ул бер кайчан да үзенең халкын гына күз алдында тотмаган. Ул дөнья белән диалог төзегән. Һәм шуның өчен аның әсәрләре у менә психологизм кулланганда ул күз алдында кешене күз алдында тота. Аның милләтен дә карамыйча ул чакта кеше һәм шуның өчен Аяз абыйның геройлары урын таба. Türk укучысында да, венгрларны укыды, хәзер Канадада түрк теленнән инглиз теленә күчерделәр, эшаршын җиренә. Һәм һәр кеше монда кеше тарихын күрәләр. Һәм ул тарих якын. Әлбәттә, татарлар өчен ул яза, ул аңны күтәрә. Татарларның урынын билгели үзенең әсәрләрендә. Менә бу психолог кишерешләр, әлбәттә ул бик нечкә психолог. Һәм ул менә бу образларны теге хискә генә таянып язмый. Ул бик күп теоретик хезмәтләр өйрәнгән кеше, әдәбият белеме буенча, мәсәлән, шул Достоевский иҗаты буенча бөтен аның китапханага кирсәң, шаккатырсың, фән белгечемени. Ул аны теоретик яктан, шуның өчен Талгат Абыйгалиуллин бик дөрес әйтә. Аяз баштан яза. Менә Талгат абыйның фикере, мин әле беренче адымнарына басканда, ул миңа әйтә, Аяз баштан яза ул. Баштан уйлап, өйрәнеп, һәм ул изләнә. Дөнья әдәбиятына төрле мисаллар таба ул. Менә шундый шул Маркес, ул да бит нечкә психолог. Достоевский, аның менә укучылары, Бернард Шоу драматургияда, Антон Павлович Чехов. Менә шундый мәктәп үтә безнең татар язучысы, һәм шуның өчен мин әйтәм бит, чырлар үзгәрә тора. Аяз абый укучы да үзгәрә, мәдәният үзгәрә, ләкин Аяз абый кызык. Чөнки ул менә кешенең йөрәгенең аңна белеп язган язучы. Менә классик әдипнең язмышы һәм миссиясе дә шуннан гыйбарәттер дип уйлыйм. Без кинода, театрда, медиа киңлектә татар характерын, татар образын тудырырга тиеш дисез сез бер интервьюгызда. Менә моны ничек эшләп була, моның нинди юллары бар? Менә бүгенге дөньяда безнең дөнья ничек яши, һәм мультикультурализм дөньясы. Һәм безгә гел әйтәләр, менә хәзер шикләр юк, без бер дөнья булып, бер йөрәк тибештә яшәргә тиешбез. Үзебезнең миллилектә без менә пленда тотабыз, миллилек белән генә дип. Ләкин мин моның белән килешмим. Чөнки дөньяга чыккач, син күрәсең, син кызык, үзенең үзенчәлегең белән кызык. Дөньяга. Менә кичә булды Татмедиада пресс-конференция, төрле илләрдән продюсерлар килделәр. Һәм аларга сорау бирәләр, кем ул татарлар? Һәм алар инде менә әле аэропорттан театрга килеп җиткәннәр, һәм уже нәтиҗә ясаганнар. Безнең Европада исламга тискәре караш ди. Сезнең шундый кояшлы халык икән ди. Сезнең исламда икенче икән. Әле бит алар ярты сәгать юлда гына әле Татарстан буенча. Ләкин инде менә чит кеше үзенә инде нәтиҗә фикер туплаган, нәтиҗә ясаган. Һәм без менә бу матур мәгълүматны үзебез турында таратырга тиешбез дөнья буенча. Һәм ул бәлки теге сын менә мәсәлән хәйкәлләр мәсьәләсендә дә алабыз теге фотографический сын чыгарабыз инде кешегә шаган булып. Менә чит илләрдә беренче абстракт әйберләр бар, менә шуны милли образ тудыра тора. Мәсәлән, мин менә шул Яхин композиторның Рөстәм абыйның Карим хәйкәлендә анда инде табылган андый образ сандугач. Мин менә бу хәйкәлне сандугач дип итсәләр, Рөстәм Яхин һәм бөтен кеше өчен инде ул менә бренд. Сандугач, Рөстәм Яхин, без аны таныйбыз һәм киләсе буыннарга да менә бу брендны тапшыра алыр идек. Һәр язучының, һәр музыкантның үзенең шундый образлары бар һәм бүген визуаль буын килде.
визуаль болған. Аларға менә шундый образлар, қызық образлар керек. Хайкал ул тәрәзә. Тәрәзә безнең мәдәнияткә. Һәм менә бу тәрәзәне ничек ачабыз, киң ачабызмы без? Или менә мондый гына бер образны тудырабыз, төксү шундый корт тайган 70-кә җиткән. Һәм бу безнең һәм модага кирип китә, менә әле генә опера куйдылар. Минем токташ, Рузаль Мөхәммәтшин либретто ясады. Шаккатып мин утырдым, яшь токташ, әдүк 24-нче елгы токташны яшь дип билгелиләр, а ул җитлеккән ир кеше. Инде үзенең программаларын туплаган һәм үзенең иҗатына приговор чыгарган, токташ үлде дип. Чөнки 1000 еллык тарихтан баш тартырга куштылар. Маяковский кебек "Я наступил на горло собственной песни" дигән үзенең. Ул чыгара инде җируар трагедиясы һәм үзенең иҗади кредосын. Ул кичке яшь шагыйрьме? Минем өчен инде ул шәхес һәм 30 яшьлек карт токташ. 30 яшьтә карт буламыни токташ. Мен шуның өчен әйтәм, бик уйлап хайкәлләр, урамнарга исем биргәндә, чөнки бу топонимика һәм бу безнең шәһәр, татар шәһәре булырга тиеш, тарихи шәһәр булырга тиеш ул. Гасырлар белән без бәйләргә тиеш, без үзебезнең шәһәребезне, үзебезнең тарихыбызны паркларда ачканда, һәр хайкәл мәгълүмат тарих буенча, безнең милли характер буенча. Мин әйтәм бит, менә татарның гаиләсен нинди сүз белән бәйләргә була? Аны ачкан Аяз абый. Ничек дигән? Сиңа әйтәм. Ярада. Сиңа әйтәм. Менә бу сиңа әйтәм. Хатынның ирен әйтә. Иренә эндәшүендә мәхәббәте дә бар. Усал итеп дә эндәшәваны. Менә монда бөтен безнең татар гаиләсенең фәлсәфәсе. Бер генә кыска сүз. Ә миңа тәрҗемәче шалтырата. Мин әйтәм, кая куйдыгыз сиңа әйтәмне тәрҗемә иткәндә. Ой, это же тавтология, я решил убрать, это же мешает читать. Мен әйтәм, да вы что? Это открытие, Аяз Гилязов әйтәм. Туктагыз, моны яңадан кире бурабыз, чөнки ул әсәрнең ритмикасында припев кебек. Аяз абыйның әсәрләре ул музыка әсәре кебек, аңа рефрен кирәк. Һәм бу рефренны без ташлап атсак, әсәр үлә. Мин әйтәм, гел язучыларга әйтәм, мен әйтәм, менә годигна мисал, менә рус әкиятендә бар бит Баба Ёшка. Иван Аляның йортына килеп җитмәгән. Ул әйтә, футынут русским духом пахнет. Нинди генә әсәрне без язмыйк. Менә инде укучымы, тыңлаучымы, тамашачымы, инде беренче минуттан бу татар әсәре. Моң белән маналасыңмы, образ белән арасыңмы, беренче сүзе белән лектор баласыңмы кармакка, менә татар рухы. Без герой созидатель, да? Созидатель дип әйтәм русча. Төзүче. Төзүче. Һәм бездә теге без сугышчан халык түгелбез. Без гел компромисс эзлибез. Шуның өчен безне урыслар да бәйлиләр бит. Хитрый лист дип. Салам кыстырып без барып үзебезнекен эшлибез, но бер качан да менә вектор белән туры бәрмибез. Без карап, нитеп еләнгәнбез. Мондай обстоятельстваларга. Ләкин татар үзенекен барып эшли. Һәм менә бу әйберне нишкә генә аңламасаң татар психологиясын. Менә мондай хаталарга да килеп төшәсең мәдәният өлкәсендә. Миляуша ханым, менә шул уңайдан тагын бер сорау, менә сез театр әһелләренә, булсын режиссерлар, булсын актерлар, шактый гына кыю тәнкыйть фикерләр әйтәсез. Менә үзегезгә кыенга туры килмиме, начарлык белән кайтмыймы? Мин тәнкыйтьне яратып бетермибез бит инде. Мин беләм, тәнкыйтьне бер кеше яратмый. Бу бит инде кешегә кергән әйбер. Ни өчен мин тәнкыйтькә кирдем? Мин бит үзем әдәбият белгече, искусствовед түгел. Чөнки татар театр турында бер кеше язмый. Ул бу пенсияга китте, уайды, һәм алар инде спектакльләргә йөрмиләр. Безнең театрның үзгәрә. Безнең театр 21-нче гасырда алда. Менә бөтен мәдәният өлкәсендә чагыштырсаң, бию, җырмы да, безнең фарватерда, безнең алда, безнең театр. Һәм төрле формалар кертәбез театрга, ләкин миллилек артка кала. Минем нык борчыган әйбер, безнең хәзер телсез театр туа башлады. Чөнки режиссерлар, сценаристлар телнең нишкәлеген белмиләр. Безнең теге тарихны артык белмиләр, алар ашыгалар, аларга бит касса тутырга кирәк. Шуның өчен алар инде менә шундый формалар кертәләр, телсез театр. Ләкин безнең театр безнең телебезне саклаган. Гомердә килгән бу традиция. Һәм инде мин шуның өчен тәнкыйтьләп чыгам. Мәсәлән, менә Баби театры форматын кертә башладык. Бу бик зур адым безнең театрлар өчен. Чөнки театр алга карый. Ул үзенең тамашачын тәрбияләргә омтыла. Чөнки менә ул буын китсә, театр бушамасмы? Бу сорау борчый театр хәлләрен, алар шуның өчен лабораториялар уздыралар, Камал мәктәпләре ачалар, яшьләр белән эшләр. Һәм моның нәтиҗәсен без күрәбез. Камал мәктәбенә, Камал театрына кергез, башка театрлар, яшьләр бик күп театрда. Һәм инде хәзер театр
кішкене детсадта болған балаларны электиргем туа. Шуның үшін бәби театр форматын кірді. Әмма ләкин мұның бұл өлкәдә эшли торган бер кенә кеше бар безнең, Алмаз Садриев. Ул Үзбекстаннан килгән, татар телен белми. Форматын белә, телне белмәгәч, тел практически кулланмый ул монда. Я дөрес кулланмый ул. Мин менә аның 4 спектаклен карадым. Мин аны ничек байтырга беләм, чөнки Ягафаровның бер балалар фольклоры. Әйтәләр, балаларга бу кызык түгел. Без укымыйбыз, безнең вакыт юк. Бәлки без аны укыганда да ярты сүзләрне аңламыйбыз дип мин уйлыйм. Чөнки мин үзем бер чакта Аяз абыйның сүзләрен аңлап бетермим. Диалекталь сүзләр куллана Аяз абый. Сүзлекләрдә булмаган сүзләр дә була. Шуннан мин шалтырата башлыйм. Я Марсель Бакировка шалтыратам, я Резда Паганиевага шалтыратам, я Зуфар Рамиевка шалтыратам, я Накыяпага шалтыратам. Һәм иштәрәген табам да мин аны куллана башлыйм. Яши, миңа усыз шый. Аяз абыйга шаган миңа да шый башлый усыз. Һәм мин әйтәм, тамашачы үзгәрмәгән. Һәм менә монда Алмаз Садриевка кирәк инде бригадный подряд беренче тел белгечен, берәр язучы, матур телле язучы, балалар өчен язган язучы. Алмаз Садриев белә нинди аңа темага кирәк спектакль. Ул аның форматын белә. Инде язучы янында булса, ул аны карый да, һәм аның бит багаж бар. Милли тарих артында, милли фольклор бар. Исенә төшерә, менә ул аңа мөрәҗәгать итә. Менә карал, бездә менә бу бар, сиңа ошамыймы дип. Бу бит базар кебек. Бу миңа обрашый, һәм менә бу спектакль туа. Чөнки бу бәби театры бик перспективный дип мин аңлатыйм. Мин әйтәм, шуның өчен мин әйтәм, сез ашыкмагыз. Укыгыз. Мин мәсәлән Аяз абыйның әсәрен фольклор аркылы аңлыйм. Кайбер әйберләрнең менә аның аңламаган әйберләрем булса, тукталым бу сүзне алам да Накый Сәмбәтнең сүзлегенә керәм. Шуннан алам мин бөтен мәгълүмат. Накый Сәмбәттән мин китәм андары Фатих Урманчының мифология сүзлегенә 3 том. Андары Петровский сүзлеген күтәрәм. Мин шулай Аяз абыйның багажын аңлый башлыйм. Чөнки Аяз абый моны укыган. Токташны аңлар өчен, менә мин бит Токташның диссертациясына рус бүлегеннән соң кердем. 1 ел мин аны аңламадым. Әйтәм, берсе яза Байрон дип, икенчесе әйтә Лермонтов дип, өченчесе яза бу безнең Маяковский дип, дүртенчесе яза бу безнең Есенин дип. Мин бит әдәбият белгече буларак әйтәм. Ну, бер стаканда Маяковский белән Есенин яши алмый. Значит, монда кайда-то хата бар. Логически несоответствие дип нәтиҗәгә килдем. Ник әйтәм, кем, может быть, бу вообще икенче. Һәм шуннан мин Токташны аңламагач, мин алдымда Буби мәдрәсәсенең программасын алып, менә җәдид мәдрәсәсе нинди программа буенча эшләгән, менә ирем миңа китаплар алып китереп торды, укып мин гарәп шрифтын белмәгәч, гарәп шрифтын үзе укыды, латинцада мин үзем укыдым, һәм мин бу программаны үттем. Токташ үткән. Шуннан гына мин Токташның кем икәнен аңладым. Андар Бухарада булган программаны күтәрдем инде бөтен шәрык әдәбиятын. Һәм мин бүген әйтәм, Токташ ул Маяковский да түгел, Есенин да түгел, ул Токташ татар әдиби. Һәм ул дөньяга чыгып, үзенең урынын билгеләгән әдип. Ләкин моны аңлар өчен бу стереотиплардан мин шуның өчен әйтәм, сез күзлекне салыгыз. Сезнең күзлегез рус. Мин әйтәм, юк, без бит татар мәктәбе бетергән. Юк, мин әйтәм, сез рус әдәбияты аркылы безнең әдәбиятны күрәсез. Күзлекне салыгыз. Безнең патернализмдан киләдер. Менә без олы туганга табыну, нәрсәдер эзләнү, кемнедер үрнәк итеп кую, ничектер. Әйе, без үзебезне тарихны дип, без үзебезне икенче сор дип тоябыз да. Мин әйтәм, без үзебезне әйтәм, байлыгыбызны тоеп яшәргә тиешбез һәм бәрәкәтле хуҗа булып. Һәм бу өйрәнеп һәм дөньяга бүләк итәргә. Мин менә әйтәм бит, төрекләр алдында да чыгыш ясадым, венгрлар алдында да чыгыш ясадым. Инглизтан килгән студентлар, Германия студентлар алдында мине чыгаралар да, менә Сирия татар әдәбияты турында дип. Мин башта башлыйм алар әдәбиятына. Кеше башта үзенекен танырга тиеш. Һәм песочницы бармы? Мин башта аларның әдәбияты турында сөйләшәм, әзерләнәм дә песочницаны бурамда куям. Һәм күрсәтәм, без менә сез менә шулай күрсәткәнсез бу проблеманы, безнекеләр менә булай күрсәткән. Һәм кеше кабул итә. Каралы ди. Икенчерәк икән бит, кызык икән. Мәсәлән, мин гел әйтәм, кайда безнең язучылар, нишләп күрмиләр? Мискин безнең балалар үсәләр менә Чуковскийны укып, Краденое солнце. Әйтәләр, менә хәзер Туфан Умидинов әйтә, татарда герой юк дип. Безнең режиссер әйтә, татарда герой юк. Әлбәттә, без белмибез бу геройларны табу өчен. Ол укы Фәүзия Байрамова китапларын, тарихи романнарны. Ол укы Мусагыт Хабибуллиннарны. Ол укы Вахит Имамовны бик яратам, мен чөнки ул энциклопедик язучы. Укыда табырсың ул геройларны. Мин балаларга менә геройны таптым.
Саксок бәйтен өйрәнгәндә, анда бар алып, безнең батыр, алып батыр бар. Һәм аның тагы икенче версия Мардуган карга. Ул менә безнең теге борынгы төрки тарих бергә әле булган төрки халыклар Кытай стенасы турында, менә ул Кытай стенасы нәрсә өчен туганын аңлата торган менә бу Саксок бәйт легендасы риваяты инде. Һәм шунда Мардуган карга бара да кояшны стена аркылы азат итәм дип көрәшә. Һәм балаларына әйтә. Бүгенге бит балалар белмиләр, нәрсә сындырганнар Саксоклар, ни өчен әниләре караган. Җырны җырлыйбыз. Нинди таяк, нәрсә икән аңламыйбыз. А ул бит стрела. Менә һәр әкиятта бар волшебный предмет. Кемнеке нәрсә инде ул? Мәсәлән, осиновый кол. А менә бу стрела. Ул менә бу стреланы әтисе янына илтергә тиешләре. А бу балалар көрәшә башлыйлар. Минеке дип. Һәм сындыралар. Һәм әтисенең язмышын хәл итәләр. Әтисе вафатлый инде, чөнки кояш яндыра, үтерә, ләкин Тәңри Мардуган карганы жәлли. Һәм аны яңадан аңа исән кала. Һәм яз көне ул безгә кайта. Мен әйтәләр, апрешон тут Саксок һәм татар әдәбияты. Мен дидем, туктагыз, карга буткасын беләсезме? Мардуган карга бит шул. Безгә шул карга буткасы белән кайта торган. Икенченең исеме алып дип әйтәбез инде, анда икенче версия бар. Ул Баусрый, балап кайтыгыз дип, мин яндырмасын кояш дип. Балалар өчә башлыйлар да, караңгылык килә һәм куркалар. Куркалар да урманда качып утыралар. Әтисе та халяк була. Һәм шуның өчен әни каргый. Чөнки патриархаль дөнья тәртиптә бала ата сүзеннән чыкмый. Ата сүзеннән чыкса, космос юкка чыга. Хаос. Тәртип бетә. Һәм менә бу риваятлар аркылы безне тәрбияләгәннәр һәм безнең Булгар чорында бу әсәрне бәйт итеп мәңгелештергән безнең халык югалтмаска өчен. Чөнки менә без бергә булганбыз, бер халык булганбыз. Менә без байлык өчен көрәшә башладык, дин өчен көрәшә башладык һәм шул көчле халык юкка чыккан. Хун чорында һәм әйдәгез әле бергә булып тагы Булгар чорында зыгы чыккан, яңадан менә бу бәйт кирәк булган. Мин бит әйтәм, менә татар әдәбиятының минимум булса, ничәпездән безнең халык обязательно спискка керткән Кыйса Юсуфның әсәрен. Һәм Саксок бәйтен. Ни өчен керткән? Бик мәгънәле итеп керткән. Чөнки ул безнең нравственный этик кодекс. Ул безне өйрәтә ничек яшәргә, ничек дөньяны бәяләргә, үзеңне ничек хис итәргә. Һәм шуның өчен менә әйтәләр, нафталин түгел. Әле мондый әсәрләрне менә бүген Европа белеме белән булган язучылар яза алмыйлар. Чөнки безнең язучылар һәм безнең әдәбият 1000 еллык тарихы ул. Әле Европа ягыннан без теге яшь әдәбият дип үзебезне бәяләсәк тә 100 ел гына бар дип. Әмма ләкин әйдәгез фундаментка басып үзебезне үстерик әле. Фундаментсыз йорт бит ул. Любой сотрясение да юкка чыга. Менә бу фундаментны өйрәнәсебез килмәй, чөнки без телне аңламыйбыз, әйтәм бит, кеше әзер түгел менә шулай казанырга, эзләргә. Әйтәм бит, мин әле бәхетле, ул бу бар кемгә шалтыратырга була белергә. Чөнки Аяз абый киткәндә көндәлегендә язып килгән. Без бит әйтәбез, татарга тылмаш кирәк түгел дип. Аяз абый язып калдырды. Татарларга үз әдәбиятын аңларга тылмашлар кирәк булыр. Бик дөрес әйткән. Бик тә шушындый хакыйкый бер фикер. Аннан менә Миляуша ханым, сез бик тә борчыласыз бер мәсьәлә буенча, ул да булса, улпат язучыларыбыз, тәҗрибәле карт язучыларыбыз дип әйтик, әдипләребез яшьләргә үзенең тәҗрибәсен уртаклашмый, аларга сабак бирми дип борчыласыз. Менә бу нилектән килеп чыга икән? Нәрсә белән бәйле икән? Мин менә аңламыйм, мин гел чыгыш ясыйм аларга да, лек бит менә иҗади мастерскойлар кебек Казан утварында эшләгәннәр. Мәсәлән, менә Уйзенсуар дип без мактанабыз бу яшь бу белән. Лилия Губайдуллина, андары Юдас Миннуллина, Рузаль Мөхәммәтшин. Кем аларны тәрбияләгән? Аларны Казан утварында тәрбияләделәр. Анда Радиф Каташ кызлар белән эшләгән, Аркаизәдулла эшләгән, һәм без карабыз, менә нинди көчле шәхесләр әдәбиятка килделәр. Хәзер алар яшь буны тәрбиялиләр, ләкин әле алар яшь. Миңа кирәк картлар бу процесска килсеннәр иде. Ни өчен белмим, ялкылланалар. Мин менә мисал китерә алам. Хәзер миндә 8 папка накыяпадан алып кайттым. Аяз абыйга язган хатларны хәзер тәртипкә китерәм, чөнки ул да тарих. Һәм ни кызыгы, Аяз Геләҗевне сүгәләр өчәршен җир өчен. Һәм враг народа дип бәйлиләр. Но в то же время язучылар союзында моны билгелиләр яшьләр белән эшләргә. Һәм архивта, шанасызмы, 9 битлек мәктәп баласына рецензия язган. Аның хикәясе дә 1 битлектер.
Аяз абый 8-9 битлек рецензия язган. Һәм шулай яңа буын язучысын тәрбияләгән. Кайгырган. Һәм менә бар хәзер кишеләргә чакырма бар. Без гел Аяз абый янында булдык. Бер кешене дә кумады, өенә кертеп безне өйрәтәдер. Җөмлә төзергә. Мәсәлән, шул ук менә мин укыйм, Фаузия апа буынны яза, Аяз абый белән бергә укыйлар, төзәтәләр. Фаузия апа үзенекен яклый, ни өчен менә бу җөмләне төзегәнен. Кызык процесс. Ижади процесс. Һәм шуның өчен вакыт чылбыры безнең өзелми. Һәм бу бит осталык буынга күчә. Мин әйтәм, сездәге белем, бу буында менә белем. Сез уртаклашыгыз бу белем белән. Ни өчен сез юк кичәләрдә? Ни өчен безнең шундый кичәләр, улылар аерым, яшьләр аерым үткәрә. Килегез, спортга кирегез. Мин бит әйтәм, менә тәнкыйть мәкалә, ни өчен мин язам? Ул всего лишь зеркало мен әйтәм. Сез күзгә караган кебек. Сез я үзе кабул итәсез. Күзгәдән нәрсә күрәсез? Я баш тартасыз. Баш тартканда да сезнең фикер уяна. Һәм сез яңа образ төзисез. Минем белән каршылык фикер тусады. Бу да үсү. Аргументларны барлау. Мин әйтәм, сез зур мәкалә язасыз. Мин зур мәкалә үземне күрсәтәм дип язмыйм. Миндә булган белемне мин уртаклашам. Менә мин карыйм, Язучылар союзы жюри кунакка ауларга, клубларга. Нәрсә турында язучылар чыгыш ясыйлар? Максимум үзенең китабы турында сөйли, чыгыш ясаганда язучы. Үзенең каләмдәшләре турында ләм-мим сүз әйтми. Бу каян килә, бу милли характер. Бер-беребезне үстермибез. Бүтән китап новинкаларын сөйлә, кызык итеп сөйлә. Укысы килсен. Безнең хәзер язучылар алар үзләре чыгаралар китапларын. Беренче официальный рассылка юк. Обязательно экземпляр юк. Мин менә әйтәм, укыләсеннәр язучылар, мин әйтәм. Сез менә чыгарасыз, ләшәсез. Кемгә ләшәсез? Үз буыныгызга ләшәсез. Һәм ул китап киштәсендә калыр. Яшьләр бу китапны күрдеме? Ул менә андары свалкада калачак, үлеп китә кеше, һәм китапларын лучшем случае макулатурага тапшыралар. Миңа кирәк шуп китапхана эшләде, китапханада архив тупланды, обязательно экземпляр. Чыгарасыз төрек телендә. Әйе, кыйбат. Ләкин милләтнең киләчәген уйлап, хайыр итеп булса да бүләк итмили китапханага. Алар сатып алырга да риза дип әйтәләр, ләкин анда тендерлар укылып тагы кытык чыга инде. Шуның өчен мин мәсәлән Венгриядән бер чемодан Аяз абыйның венгр телендә китабын алып кайттым. Нәрсә өчен? Сорманга да бүләк иттем. Чөнки шул җилектән чыккан язучы. Архивка да илтеп куйдым. Милли китапханага да 3 экземпляр тапшырдым. Чөнки мин уйлыйм, мин бу вакыт белән дә яшәмим. Менә бу 21 гасыр белән. 22 гасырда да кирәк булыр бу китап. Килерләр китапханада эзләрләр, бар икән, корал венгр телендә дә тәрҗемә ителгән. У китапның сыйфатын күрерләр. Бу бит инде китап сыйфаты аркылы да безнең милләткә биргән бәяне күрәсең син. Китапның шары культурасында. Һәм шуның өчен мондый хата юл белән без яшәргә тиеш түгелбез. Әйтәм бит, Төркиядә китаплар чыга, анонс чыга да, китапханага барып излисең, юк ул китап. Китапхананы таба да алмый, чөнки элемтәләр юк. Язучы, мин әйтәм, сез әзрәк үзегезнең эгогыз турында да уйларга тиешсез. Тарихта каласыгыз килсә, китабыгызны илтеп бирегез. Милли китапханага обязательно экземпляр. Ул безнең национальный архив һәм безнең милли китапхана менә Казанда. Ул китап ичмасам бу китапханада булсын. Инде районнарга җибәрү турында сүз бармый. Бер сезгә мисал китерәм. Ни өчен без бер көнлек халык? Марсель Галиевның күтәреп чыктым мин быел. Үзем, чөнки мин менә Аяз абыйны күтәргәндә, Аяз абыйны кем тәрбияләде? Ул кешеләрне күтәрдем. Хәзер инде Аяз абый кемне тәрбияләде? Үзенең шәкертләр дип кемне кабул итте? Ул 2 кеше, Фаузия Байрамова һәм Марсель Галиев. Һәм мин Марсель Галиевны киң кылачлы әдип итеп күрсәттем, һәм аның выставкасында, фото выставкасында күрсәттем. Һәм шунда аның бит инде китабы бар. Тел турында инде безнең дә рух китабы. Һәм мин тикшерүне уздырдым. Рух китабын нефть чыгарды. Рух китабын безнең Татнега издат чыгарды. Әмма ләкин мәктәпләрдә бу китап юк. Кая киткән аның тиражы? Кутышкыч цифрларны билгеләгәч, районнарда 1-2 экземпляр. Ау һәр мәктәптә була торган китап. Булырга тиеш. Ләкин Марсель абый да аптырады, китапханәләр доклад ясаганда. Мин моны мөстәкил эшләдем, чөнки бу безнең милләткә диагноз. Без үзебезнең минимумны төзәргә тиешбез. Һәм бу китап аркылы үзебезнең аңыбызны күтәргә тиешбез. Бу китап хәзер бит инде 2 телдә чыккан. Книжка шундый, как бы песочный сагат кебек. Мин сезгә бер генә мисал китерәм, ни өчен монда китаплар чыгарга тиеш. Менә аны хәзер Митимир Шарипович полилингваль мәктәпләр өчен бу проектны
эшли башлады. Нык әлегенә миңа шалтырады. Ике телдә чыгарабыз Аяз абыйның китапларын дип, миңа дулкынланып хәбәр итте. Мин бик шатландым. Вакытында Бакый Урманчаның китапханасы минем кулга эләкте Айдар белән. Малайы безгә бирде хранениягә, хәзер аны без милли китапханага бүләк иттек. Шунда описны төзегәндә мин идея бергә тап булдым. Математика, арифметика буенча китап. Араб шрифты белән. Борсан, француз телендә. Мәдрәсәгә кергән шундый китап. Һәм шул китап буенча татар баласы укыган. Гасыр башында күз алдыгызга китергәс француз телендә һәм татарча. Менә бит безнең милләт гасыр башында ничек киң итеп сугыш яшәгән. Без кемне гаепле, что без үзебезнең плинтус астына куабыз да кертәбез, нафталин түгел шул, анда байлык, ул байлыкны ачып күтәрергә әле мин әйтәм мышцы качать итәргә кирәк. Эшләргә кирәк, хезмәт итәргә. Менә шундый оптимистик нотада без бүгенге әңгәмәне төгәллек әле. Мышцылар һәр вакыт кирәк, мускуллар булырга тиеш, бәдәнебез сәламәт булсын, фикерләребез аннан да сәламәтрәк булсын. Зур рәхмәт сезгә бүгенге тапшыруда катнашуыгыз өчен. Хөрмәтле тамашачылар, студиябезнең бүгенге кунагы филология фәннәре кандидаты, Казан федераль университеты доценты, тәнкыйтьче Миляуша Хабутдинова булды. Аны белән саубуллашабыз, тапшырубыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.